Рамазан айы игелекле эшләргә иң бай вакыт икәнен яхшы беләбез. Игелекле гамәлләрне ел дәвамында башкаручы кешеләр һәм оешмалар да шөкер җитәрлек. Шундыйларның берсе Татарстан дини нәзарәте каршында оештырылган Зәкат хәйрия фонды. Оешманың эшләре белән якыннанрак таныштыру өчен бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә кунакта аның җитәкчесе Булат Мәрдәновны студиягә чакырдык. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Булат. Хәерле көн. Сез җитәкләгән Зәкат фонды ширек асырга якын яшәү барышында эшләгән эшләрегез бихисап. Аны турыда ишетмәгән кеше сирәктер, ләкин шуңа да карамастан бүгенге телевизор караучыларга кыскача гына таныштырып китсәгез сезнең фондның эшчәнлеге турында. Татарстан мөселманнар дини нәзарәтенең Зәкат хәйрия фонды 1998 елдан бирле үз эшен алып бара. Безнең төп максатыбыз ул мохтаҗлыкка төшкән кешеләргә, мохтаҗ катлам кешеләргә ярдәм итү. Һәм без үзенә күрә бер мәйданчык булып торабыз, үзебезне шулай күрәбез. Хәйриячеләр, ярдәм итәргә теләүчеләр белән ярдәмгә мохтаҗ булучыларны тоташтыручы бер күпер кебек. Һәм эшчәнлегебезне берничә төп юнәлештә алып барабыз. Беренчесе ул әлбәттә акчалата ярдәм. Күп очракта бу авыру сабый балалар күз алдында тотыла инде. Моннан тыш өлкән яшьтәге кешеләргә дә акчалата ярдәм. Икенче юнәлеше без азык-төлекләтә ярдәм. Бу юнәлеш үзенә берничә проектны ала. Мәсәлән, азык-төлек җыелмалары тапшыру, корбан итләре тарату, ифтарлар оештыру һәм атнасына 3 тапкыр кайнар ризык белән тәэмин итү. Һәм моннан тыш башка бик күп юнәлешләребез бар. Әйтик, мәсәлән, бушлай кием һәм кирәк-ярак тарату үзәгебез эшләп килә. Атнасына 5 көн дәресләр оештырыла мохтаҗ катламнар өчен. Алар өчен бушлай, балалар һәм әниләр өчен гаилә үзәге дип атыйбыз инде без аны. Хаят дип аталган гаилә үзәге. Менә инде 17 елдан бирле эшләп килә. Моннан тыш гуманитар ярдәмгә дә бик күп игътибар бирәбез. Мәчетләргә, мәдрәсәләргә, шәкертләргә, остазларга ярдәм итү һәм башкасы. Алар рәхмәте булсын. Менә мохтаҗлар булганда әлбәттә аның хәйриячеләр дә бар дигән сүз бит. Үзегез әйттегез, сез аларны таштырып торучы күпер шикелле дип әйттегез. Арадашчы дип әйтәбез бу очракта, әйме? Кемнәр алар ярдәм итүчеләр, хәйриячеләр бүгенге көндә? Бүген ярдәм итү инде күбрәк электрон формага күчте дип әйтсәк була. Бигрәк тә менә 20-нче елдагы ковид заманында күрдек без бу үзгәрешне мәҗбүр булды. Халык инде килеп акчасын китереп бирүдән күбрәк электрон форматка күчте. Һәм һәрбер хәйриячене дә теге йөзен күреп, танышып, тегәл кем икәнен белеп бетереп булмый. Ләкин алдагы еллардагы эшебезне күзәтеп инде тәҗрибәдән чыгып әйтеп була. Безнең фондыбызга ярдәм итүчеләрнең күпчелеге ул гади халык һәм бигрәк тә олы яшьтәге өлкән апалар, абыйлар, әби-бабайлар һаман да киләләр пенсияларыннан тиенләп җыеп, мохтаҗларга тапшырыгызчы дип үзләреннән китереп бирүчеләр дә бар. Менә авылларга чыкканда да мен халык белән сөйләшкәндә шундый сүз ишетәсең кай вакытта без авылда инде кемгә төбәп бирергә дә уңайсызланабыз. Садаканы укучы булганда әлбәттә укучыга бирәбез, ләкин мохтаҗларны алай аерып әйтә алмыйбыз авылда. Менә мохтаҗ булган кеше үпкәләрләр шикелле, рәнҗерләр шикелле. Менә ничек кая мөнәҗәгать итәргә дип сораучылар бар. Андый кешеләргә сезнең җавабыгыз? Бу инде чыннан да ахыр заманның бер галәмәтеннәндер, чөнки әйтелгәнчә кыямәткә якынрак булган саен мохтаҗларны тапмассыз дигән. Шуңа күрә бүген без дә ишетәбез, ул сүзне мохтаҗлар калмады бит инде, кемгә бирәсең, мискеннәр юк бит инде бүген, бөтен кеше әйбәт кенә яши түгелме соң дип әйтүчеләр күп. Ләкин шул кешеләр иләреннән чыгып, шул якын тирәдәге күршеләренә кереп хәлләрен булса да сорасалар, алар әлбәттә аларның фикерләре үзгәрәчәк. Чөнки без менә күреп торабыз, үз эшебездә көннән-көн мохтаҗлар саны арта бара һәм бу бик кызганыч. Менә фитр фидия садакасын без җыябыз Рамазан ае дәвамында. Фитр фидияне, мәсәлән,
фондларга, мәчетләргә биргәнче кеше үзе мохтаҗ кешене табып, Үз кулы белән кулы тапшырса. белән тапшырса хәерлерәк. Ләкин без инде бу хәзерге менә бу хәлгә реаль карыйбыз һәм мөмкин булганча бөтен ысулларын тәкъдим итәбез кешеләргә. Һәм безнең халык шулай күнеккән инде 12 айның берендә, Рамазан аенда күбрәк изге гамәлләр кылырга тырышалар. Моның бу аңлашыла да, сәбәбе аңлашыла моның. Чөнки нәкъ Рамазанда кылган изгелекләр өчен күп тапкырлар бехисап әҗр савабы вәгъдә ителгән. Ләкин бигрәк тә Рамазан өченнең дә Рамазанның соңгы 10 көнендә күбрәк изге гамәлләр кылырга тырышалар. Шуңа күрә без фидия, фитр садакаларын җыйганда да Рамазанның соңгы атнасына төп игътибарыбызны юнәлтәбез. Чөнки иң соңгы көннәрдә генә безнең халык уяна башлый. Исләренә төшеп, алар инде кайда биргән икән дип уйлый башлыйлар. Аптырашта калалар име? Югыйсә фитр һәм фидияның да төп асылларының берсе инде, максатларының берсе ул мохтаҗларга да Рамазан аеның бәйрәм хисен, гает икәнлеген белгертү, стәлләренә әзрәк табын оештыру һәм хәлләрен яхшырту. Шуңа күрә соңгы көнгә кадәр сузмасалар да бик хуплана. Рәхмәт. Эшегез алга таба да җайлы барсын. Масштаблы булсын дип әйтергә теләйм, чөнки әлеге дә баягы без сөйләгәндә хәерчелек, мохтаҗлык артсын дигән сүз түгел. Ләкин тормышта шундый хәл очрый икән инде. Без аларга үзебезнең кулыбыздан килгән кадәр ярдәм итәргә тырышырбыз. Сезнең ярдәм белән. Шуңа күрә уңышлы эшләр сезгә. Амин, рәхмәт. Исәнлектә күрешик.